Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Соба телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. 8 декабрь көнне Шәпки Соба авылында яшәүче энем Рәис Илшат улы Хасанов үзенең гомер бәйрәмен 55 яшьлек олы юбилеен билгеләп үтте. Шушы уңайдан сезнең тапшыруыгыз аша аңа күңелебездән чыккан иң изге теләкләребезне җиткерәбез дип башлана безгә килеп ирешкән тәбрикләү хаты. Энем Рәис, син өчен күңелдән олы юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, яңа төзеп чыккан иегездә хәвеф-хәтәрсез имин тормыш, тынгысыз эшеңдә зур уңышлар, гаилә иминлеге телибез. Йортыгыз һәр вакыт нурлы булсын, борчулар урап үтсен, киләчәктә дә сөенечләрне бүлешеп, туганлык җепләрен үзмичә озын гомер кичерергә язсын. Әни бер артлы кызлар тапкач, әти борчылып та йөргәндер. Йылтыр күзле, шук малайлар аның тешләренә кергәндер. Арада бер генә булса да, иркә түгел, кулы эш белә. Кирәк чакта аңа таянабыз. Ул акыллы киңәшен бирә. Тигез тормыш телибез. Куанычың булсын балалар, ешрак очрашыйк, туганнар без. Ерак түгел безнең аралар. Хөрмәтле Хасанов Рәис Илшат улы, сезгә иң изге теләкләрне апагыз Әлфия һәм җизнәгез Фәрхулла җиткерде. Шул ук көнне Түбән Шытсу авылында яшәүче кодагыебыз Кифая Рауил кызы Сафиуллинаның да туган көне, 60 яшьлек юбилее. Кодагыебыз, сине олы юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, якты киләчәк, күңел тынычлыгы, тән сихәтлеге телибез. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, туганнарың, кодагыйларың белән шулай дус, тату булып, тормышның рәхәтен күреп яшәргә язсын. Күңелеңдә бардыр яраларда, сагышланган чагың буладыр. Үткәннәрең кайчак искә төшеп, күзләреңә яшьләр туладыр. Киләчәгең матур булсын, тыныч, имин көннәр үзеңә. Гомереңнең һәр бер мизгеле бәхет нуры сипсен йөзеңә. Иң изге теләкләр белән сезне кодагыегыз Әлфия, кодагыз Фәрхулла котлады. Әллә нигә бетте түземлеген, әйдә диеп дәште йөрәгем. Бардым әле кәрдәме туганыма, үзе бер дә килми димәдем. Бәлкемнәр дә белми берәүләрдә, ниләр язган икән киләчәк. Кемнәр генә туган итәр икән, без үзебез туган итмәсәк. Nillər yazgan iken kiləşək, kimlər günə tuğan iter iken, biz özümüz tuğan itməsək. Tuğanımның xəlin bildim əli, görüşməgən küpü ömürlər. İğnerimden tavlar düşkəni kıdık, rəxətlənib baldı küngülər. Bərkimi nerede belmi birəvlərdə, nillər yazgan iken kiləşək. Kimlər günə tuğan iter iken, biz özümüz tuğan itməsək. Şeyler birge küpten pişirmegen, İskiterlik temeli duyular. Yazsın iken yazsın Xudayımız, tuğan bilen birge bulurlar. Belki bir nerede bilmi birevlerde,
neler yazgan iken kileşer Kimler gine tuğan iter iken Biz özümüz tuğan itmesek Kimler gine tuğan iter iken Biz özümüz tuğan itmesek Biz özümüz tuğan itmesek Жырлы бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Саба районы Олы Кибәше авылында гомер итүче әтием Шафиков Гаязетдин Зиятдин улының 10 декабрь көнне 85 яшьлек юбилее булды дип башланып китә безнең алдагы хатыбыз. Кадерле әтием, шундый зур һәм якты бәйрәмең көнендә сиңа ихлас котлауларымны юллыйм. Сиңа булган теләкләремнең иң мөһиме алдагы гомер елларыңда тормыш юлларын иминлектә сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үткәрергә язсын. Бүген синең юбилеяң, әтей. 85 яшың, Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, безнең өчен тормыш терәге. Бер кайчанда авыр сүз әйтмәдең. Киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул. Яшибез без, әтей, кызартмыйча синең битеңне. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Әниебез Махрибикә белән безне 4 кыз һәм 1 улны үстердегез, кеше иттегез. Яраткан әниебез якты дөньяда юк инде. Сиңа сабырлык бирсен Ходаем. Киләчәктә дә балаларыңның, онык һәм оныкчыкларыңның, туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын тоеп, хәерле, тыныч картлыкта гомер ит. Рәхмәт сиңа, әтием. Безне шушы олы юлга аяк бастырганыгыз өчен. Без сине бик яратабыз. 85 яшь ул ирләр өчен бары, картлык чорның якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәвеңне генә телибез. Иң изге теләкләр белән Төмән өлкәсенең Кыгалым шәһәрендә яшәүче кызың Лилия, киявең Рәис, оныгың Булат, киленебез Йылдыз һәм кызыбыз Эмилия дип тәмамлана тәбрикләү хаты. Bu
Шатлык яша безнең арада. Ятимлекнең ни икәнен белмим. Йөзем һәр чак гөлләр шагалы. Чөнки миңа балам дип дәшәр. Минем әтим бар әле. Ятимлекнең ни икәнен белмим. Йөзем һәр чак гөлләр шагалы. Чөнки миңа балам дип дәшәр. Минем әтим бар әле. Чөнки миңа балам дип дәшәр. Минем әтим бар әле. Минем әтим бар әле. Кишләребезнең хәерле булуын теләп, тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телерадио компания хезмәткәрләре? Сезне яратып, һәр даим сезнең тапшыруларны карап, тыңлап баручы Сабадан Зинфира апагыз хат яза. Хат язуымның сәбәбе 15 ел элек мин балалар йортыннан кечкенә генә 5 һәм 12 яшьлек кызлар алып кайткан идем. 12 яшьлеге үсеп, үз тормышы белән яши. Аңа 27 яшь китте. 5 яшьлек кызыбызга, Марияга, бүген 20 яшь. Минем аны матур юбилее белән котлыйсым килә. Чумакова Мария Михаил кызы безнең янда яши. Укый, спортны ярата һәм бик акыллы. Ул безнең уң кулыбыз. Өстәл теннисына йөри, уңышлар яулый. Бик күп шәһәрләргә ярышка баралар, күбесенчә урыннар алып кайта. Аның тренеры Исмаилов Фархот Усманович бик әйбәт кеше. Һәр балага якын килеп булыша, иретә, элемтәдә торабыз. Кызымның алган грамота, медальләре, бүләкләре бик күп. Әле генә 1-нче разрядлы спортчы исемен бирделәр. Минем шатлыгым ишемә сыймый. Аның сәламәтлеге шикле, шулай да ул тырыша. Кадерле кызыбыз, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең олысын, бәхетнең зурысын телибез. Син безнең кояшыбыз. Яңадан яңа үрләр яулавыңны телибез. Киләчәгең якты, матур һәм бәхетле булсын. Син үзең генә түгел, яныңда туганнарың, апайыңнар, абыйыңнар һәр вакыт сораштырып торалар. Аллаһ Тәгалә гомеребезне биреп, сиңа терәк булып яшәсәк иде. Без сине бик яратабыз. Кадерлебез Мария. Үткән елларыңа карамыйча, бик күп еллар яшә кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син. Рәхмәт яусын барысы өчендә. Бүгенгедәй киләчәктә дә шат, ягымлы булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, сәламәтлек белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Канатларын җәеп фәрештәләр, җил давылдан сине сакласын. Хак Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Сине яратып, әтиең, әниең, Роберт абыеңнар, Эльвира апаңнар, Ания апайыңнар гаиләләре. Her bir doğar günün sitsin bәхет күртәсен. Туган günün, күңелеңә дәрт үтәсен. Синең her bir doğar günün sitsin bәхет күртәсен. Уен күлке üzülmesin, сыйлы табыннарында Шәй мурталары гына бит Өміріңе календарында Туған күнің,
her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Tuğan günün Көңіліңе дәрт үзітәсін Сенің her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Yürekler dibesine Tuğan günün Köngülüne dert üzütesin Senin her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Tuğan günün Köngülüne dert üzütesin Senin her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Üzütesin Senin her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Tuğan günün Köngülüne dert üzütesin Senin her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Tuğan günün Köngülüne dert üzütesin Senin her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Senin her bir doğar günün Sitsin bəxit kürtəsin Sitsin bəxit kürtəsin Hürmetli televizor караучылар, сезгә имин кичләр, күңелле яллар теләп, тапшыруыбызны бүгенгә төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр.